Assalamu alaikum muhtaram milletdaşlar. Siz bütün dünyaya sevilip yaşauşu, halkımız turmuşundagı kayber vakigalar hem yanalaklar bilen tanıştırışı tatarlar tapşırığın qarıysız. Bugünkü programmada Uңышқа yol қойдан башлана. Республикада бірден-бір сәләтлі балалар үшін гуманитар гимназия танышта өзінің ол шәхістәрін татар дүниясына бере бұл күнде. Тілек болғанда білек кіші ауырлықларны жеңе. Біз неде областьта өткен ел бірінші орын по урожайности рапса. Аннасына біздің самый высокий урожай подсолнух. Жиде Пулатта яшаучы татарлар. Бу бишеккә инде 150 жыл булган шыгар. Әниемнең әнисе әниемне ушында тирбәләткән. Бакудан милләттәшебез Зәйтүнә Гафиуллова. Әним әтим өйдә татарча сөйләгәндә, рәңгән татар телендә сөйләшергә, әтим гармонда уйнайды. Кунаклар килә иде, йырлыйлар иде, пейдиләр. Татарстанның Актаныш районында урнашкан сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернаты хакында ишетмәгән кешеләр сирәктер. Әлеге белем йорты татар халкының милли мәдәниятен камил белгән, зыялылык нигезләренә, иҗади фикерләүнең югары дәрәҗәсенә ия булган интеллектуаль элита формулашуны максат итеп куя. Шушы көннәрдә Актанышның сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернаты уңышка юл дип исемләнгән алдынгыларны хөрмәтләү тантанасын оештырды. Яхшы күрсәткечләргә ирешкән сәләтлеләр аларның мөгаллимнәре бүләкләнде бу тантанада. Чара барышын хәбәрчеләребез дә күзәтте. Актаныш районының мәдәният йорты бу көнне сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернаты укучыларының укудагы уңышларын, дәрестән тыш вакытта тормышка ашырган проектларын, гомумән аларның тырыш һәм нәтиҗәле эшчәнлеген тулысынча чагылдырган мәйдан иде. Яшьләрнең күзләрендә очкыннар, һәрберсе үз эше белән таныштырырга ашыга. Гимназия укучылары дәресләрдән тыш вакытта технология кабинетында булалар. Аларында төрле открыткалар, камераннан, компьютердан брошкалар, кушаклар ясыйлар. Бу ясаган открыткаларны без сабантуйларда, Актанышта төрле үткәрелгән чараларда, күргәзмәләрдә сатабыз. Брошкаларны инде килгән кунакларга да үзебезгә, әниләребезгә, әтиләребезгә бүләк итеп тә алабыз. Biz 6-cı klassda oxuyubuz, həm bik qızıqsınıb kimya həm fizika fənlərini öyrənəbiz. Qızıqlı təcrübələr yardımında. Hazır biz sizə özümüzdən bir təcrübəsini göstərəcəyik. O diski fotoaparat tipi atala. Anıq üçün maqnitni yandırışı verək. Гимназияда күпкенә проектлар белән бер рәттән Акчиткән газетасында эшләп килә. Аның хезмәткәрләрен чын мәгънәсендә иҗади, тынлысыз кешеләр дип әйтергә мөмкин. Хәзерге вакытта анда 9 кеше эшләп килә һәм аларның һәрберсенең үз вазифасы бар. Мәсәлән, безнең Алисия ул хәбәрче, мин үз чиратымда верстка өстендә эшлим. Мәктәбебез инглиз теле буенча да шөгыльләнгәнгә, біз инглиз телендә дә газета чыгарырга булдык. Газетаны чыгаруның төп максаты чит илләр белән аралашу һәм чит ил студентлары, укучылары белән элемтәгә керү. Biz 5-ci sinif oxucuları Tatarcha skonvertlar төзү проекты белән шөгыльләнәбез. Skonvertlarны җыентык итеп туплыйбыз һәм онлайн сайтларга урнаштырабыз. Безнең гимназиябездә уңышлыгына ушу проекты эшләп килә. Безнең проектыбыз бик яшь булуга карамастан кызларыбызның күңелләренә хуш килде. Әлеге проектка безнең егетләребез дә кушыла. Проектның төп максаты булып безнең укучыларның шушы татар халык ашлары белән таныштыру һәм әлбәттә инде аларны әзерләргә дә өйрәнү булып тора. Инде 3 ел дәвамында үткәрелеп килүче хөрмәтләү тантанасына гадәттәгечә күп санлы дәрәҗәле кунаклар да чакырылы иде. Алар да гимназия эшчәнлегенә үз бәяләрен бирде. Менә күреп торасыз, белеп торасыз, безнең республикада бүгенге көндә Мин Шәриф улы Шәймиевның башлангычы белән яңа төрле мәктәпләр, гимназиялар барлыкка килергә тора. Ул полилингваль мәктәпләр дип аталачак, күп телле мәктәпләр. Бу эш инде моннан 6-7 еллык Актанышта башланган иде. Шуңа күрә дә менә киләчәктә ул мәктәпләрнең, полилингваль мәктәпләрнең нинди буласын күзаллар өчен иң беренче рәттә Актанышка килеп карарга кирәк. Бүген дә ничек эшли, нинди нәтиҗәләргә ирешкән. Менә бу инге күргәзмәне карадык. Никадәр бай күргәзмә. Монда нәрсә генә юк. Монда акыл эчендә, башын эшләтер эчендә, күңел эчендә, йөрәк эчендә, тарих эчендә бөтен нәрсә дә бар монда. Гырыф-гадәтләр дә бар, кул эшләре дә бар. Бу инде балаларның зур бай дөньяда яшәүләрен күрсәтә. Әлеге белем йорты 2005 елда ачыла. Беренче вакытта аерым фәннәрне тирәнтен өйрәнә торган мәктәп була ул.
Birazdan гимназия итеп үзгәртелә. 2011 елда сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия-интернат статусы бирелә. Бүген биредә Россия төбәкләреннән, чит илләрдән дә укучылар белем ала. Безнең максатыбыз ачык. Инде вакыттаныш 98% татарлар яшәй торган төбәк икән, үзебезнең татарлыгыбызны саклап, пөхтәлегебезне, гореф-гадәтләребезне, җырыбызны, сәнгатебезне, әдәбиятыбызны саклап, аларны тагыда үстереп, яшь буынга биреп, татар дөньясына чишмә кебек күлгә су биреп тора торган төбәк булырга тиеш Актаныш. Шул күзлектән без үткәрәбез бүгенге чарада, бүгенге балаларның проектларда шуңа багышланган һәм киләчәктә ул тагыда зуррак та булыр. Бүген сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия-интернат мөгаллимнәре, укучылар, әти-әниләр тәбрик сүзләрен район башлыгы Энгель Фаттаховтан, язучы, җәмәгать һәм дәүләт эшлеклесе Разил Вәлиевтан, Казан Ачык талантлар университеты оешмасы башкарма директоры Айдар Акмаловтан һәм башкалардан кабул итеп алды. Без Казанда татар яшьләре форумы бердәм булып эшләп ятабыз. Безнең шундый үзебезнең бер девиз бар, шигырь бар. Без бүтән заманча әйберләрне татарча ясыйбыз. Бүтән татар әйберләрен заманча ясыйбыз. Мин карап тордым да, сезнең дә шигырь икән бу. Сезгә дә бик туры килә икән. Һәм чынлап та безнең активистлар, безнең белән бергә эшләүче кешеләр арасында да бер төркем бар менә Уфа татарлары, Башкортстан килгән татарлар. Һәм Актаныштан бик күп бездә активистлар, шундый янып торган яшьләр. Беренчесе инде аңлашыла, алар теге татар әйберсенә сусап кисәләр. Актаныштан безгә инде шундый әзер булган, дөньяга ачык булган яшьләр килә Казанга. Тагын шунсы игътибарга лаек бүләкләрне дә укучыларга чарага чакырылган дәрәҗәле кунаклар тапшырды. Аларга укуда, олимпиадаларда яхшы күрсәткечләр биргән сәләтлеләр, югары хезмәт нәтиҗәләренә ирешкән педагоглар лаек булды. Җиңүчеләр гимназияның рейтинг системасы нигезендә билгеләнә. Биредә һәр укучының сентябрьдән май аена кадәр булган барлык уңышлары кертелә. Җиңүчеләр 3 категориядә. Ул инде 5-6 класслар бер категория, 2-нче категория 7-8 класслар, һәм 3-нче категория 9-нче, 10-нче, 11-нче класслар. Һәм менә бу 3 категориядә иң беренче урын алучы укучыларыбызга без бүләк итеп велосипедларны бүләк итәбез. Биредә белем алган һәр баланың киләчәктә милләткә хезмәт итәчәгендә шик юк. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Актаныш районы. Ул моннан 18 ел элек дистә еллар буе эшкәртелмәгән басу кырларны, ташларны хәлдә яткан ферма, амбарларны алып, элеккеге колхоз базасында фермер хуҗалыгы оештырып җибәрә. Баштагы елларда гектарыннан 18-20 центнер уңыш биргән кырлардан алар бүген 48-53 центнерга кадәр иген җыеп алалар. Сүзебез Ульяновск өлкәсеннән Камил Идиятуллов җитәкчелек итә торган хуҗалыгы турында бара. Безнең бу төбәктәге үз хәбәрчебез Рамис Сафин әлеге тынгысыз хуҗалыкта булып, бер авыл мисалында эшне оештыру һәм югары уңыш алу серләре белән танышып кайтты. Без Идиятулловлар гаиләсе яши торган Урыс бидәнгесе авылына килгәндә, Камил абыйның хатыны, хуҗалыкның баш хисапчысы булып эшләүче Франгизапа велосипедта кайдандыр кайтып килә иде. Иреме җалынып торасым юк. Кая кирәк шунда барам, кырларга да барам. Кем нинди кайсы эштә һәрберсен тикшереп җирим. Велосипедка утырам да көне буе бит 5-6 оборот ясарга кирәк. Бөтен складларга, кырларга үземнең исәнлегем өчен дә яхшы. Шулай да алар кырларны карарга бергәләп чыга. Периметрга. Вот санап килә 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. В общем, в общей сложности монда 48 штука чыга. Ә он безнең семена белән чәчкәндә анда 110. Алар һәр елны язын карлар китеп, кырларда уҗымнар күренә башлауга, әнә шулай икәүләшеп көзен чәчкән игеннәрнең хәлен белергә чыгалар. Барлык кырларны да йөреп чыгып, үз күзләрем белән күрмичән җаным тынычланмый ди Камил абый. Һәрбер кырда кененә 1-4 тапкыр булырга туры килә. 2002 елда Камил абый хатыны Франгизапа һәм балалар белән киңәшә дә Татарстанның Тәтеш районы белән чиктәш булган Ульяновск районының Урыс бидәнгесе авылындагы элеккеге җирле колхозның 1200 гектар җирен арендага ала да, Хлебороб исеме белән җаваплылыгы шикләнгән оешманы терки. Исеменнән күренгәнчә авылда башлыча руслар яши. Шулай да авыл халкы Идиятулловларны җылы каршы ала. Халык белән бергә эшләгәчтән, вроде алар не беләләр, я, по-моему, мактан минчәтергә может уважают за то, что работаю. Мин иртәне бер 6 тулар 15 минутларда торып китәм.
Аннан халыкны эштән кайткачтан азат качтан гына кайтам. Авылда без бит эш бирдек халыкка, эш бар, зарплатасын вакытында бирәбез. Авылны тотып торабыз. Алар үзләре дә халык белә. Әлбәттә, авыл кешесенә беренче чиратта яшәр өчен йорты, эш урыны, вакытында хезмәт хакы түләнсә, балтуар асрар өчен азыгы булса, ул булганна канагать булып яши белә инде. Без кышкене эшләр булмаса да увольнять итмибез халык. Анда минимальный белән торалар, минимальный зарплата алып торалар. Әҗәйкин вот допустим, сев вакытында весенний сев вакытында 38, 40, 42 меңгә хәтләр эшләр. Уборка вакытындалар зарабатывают bir 80 меңгә хәтле бер айга зарабатывают. Без һәр айны bir 22-24ләрендә нигә диткән тарттырган игенне нигә прямүләрне алар китереп капчыкларын калдыралар. Кемгә кирәк яздыралар, әкемнең пасписку алалар, эшләүчеләрнең алар пасписку алалар. И бер көнне бөтен трактор, nimlə машина белән бер өләшеп йөрибез. Әкемгә күбрәк кирәк инде, алар яздырып алалар. Әйткән сүзендә ноктыручы, һәр уйлаган эшне тормышка ашырырга яратучы Камил абый. Баштагы елларда шәһәрдә эшләсә дә, күңеле һаман авылга тарта. Хәер, хатыны Франгиза апада авылда яшәүне кулайрак күрә. Шәһәрдә торганда да тешләр күрәдерем. Ничек кенә булса да авылга китеп, авыл тормышында торырга дип. Менә шул тешләр кабул булды, наверное, инде әлхәмдүлилләх шөкер. Сер түгел, авыл хуҗалыгында яхшы уңыш алу кешедән генә тормый. Күпчелек очракта аңа табигать шартларда нык тәэсир итә. Ярыйла, биек Тукай әйтмешләй, яңгыр да вакытында явып, җиле дә вакытында исә. Шуңа күрә кайчакта Камил абыйның да кул селтәр вакытларда булгалый. Авыр вакытлар туры килгәчтән, иногда нидә ачу килгәчтән әйтәсең, нәрсәгә бу эш миңа кирәк, нәрсә җитмәгән дип әйтеп куясың да, аннарсына уборкалар беткәч, ниләрне урожай саныргаттан асың, җыеп алгачтан, керемне салынгачтан соң, удовлетворять ителәсең дә шулай эшләргә кирәк дисең. Хуҗалыкның игенчелектә зур уңыш алып эшләвенең тагын бер сәбәбе ул фән белән дус булу. Аның кырларында ел дәвамында һәр төрле тәҗрибәләр, сортларны сынап караулар уздырыла. Хәзерге заманда наука шухалер алга китте. Минем задача вот дойти хотя бы на уровень 55-60 центнеров с гектара. Это реально. Тырышлыкның һәм яңа заманча ысулларын кулланып эшләү үз нәтиҗәләрен зак көттерми. Без ниде областьта үткән ел беренче урын по урожайности рапса. Аннан соң безнең самый высокий урожай подсолнуха. Урожайность зерновых засуха булганга булмаса да безнең средний урожайность 32 центнер. Аннан семеноводство килгәчтән соң быел бөтен семена бөтенесе до копейки барда сатылды. И нигә яхшы хакка, ниләр яшминнәрнең килосы 18 сумнан, будай 17 сумнан. Әле җитмәде. Тагын шу кадәр булса алалар, потому что безнең хозяйство знают, беләләр. Нидә семенаны Башкирия, Оренбург, Татария, Самара, Чувашия бездән семена алдылар. Кышкы сезонда авыл кешесенә яшәр өчен эш һәм акча булсын өчен алар берничә ел элек мөгезле эре төрлекләр һәм сарыкларда асрый башлаганнар. Безнең битендә семеновское хозяйство булгачтан соң вторые сорта остаются много, примерно процентов до 15. Аларныкы ул битендә нигә товарный зернога бармы, только фуражника. И шуның өчен монда расход өчен терлекләр, в обороте где-то елына бер, наверное, 140-150 оборотта чыга. Это порядочная сумма. И сарыклар, наверное, бер 400-500 баш. Бүген идеатологлар хуҗалыкның үсеше, терлекләр санын, чәчү мәйданнарын арттыру турында уйланалар. Әгәр киләчәккә матур уй-хыяллар белән яшәмәсәң, гел бер урында гына таптанып торсаң, тормыш туктап кала ди. Ульяновск аграр университетының шәрәфле профессоры Камил Идиатулов. Сиңа бер җырлап күрсәтим әле, Камил, тыңла әле. Чәшкәләрнең нигә кирәге бар, эзеп бирер кеше. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Җиде Пулатта яшәүче татарлар. Бу бишеккә инде 150 ел булган шыгар. Әниемнең әнисе әниемне ушында тирбәләткән. Бакудан милләттәшебез Зәйтүнә Гафиуллова. Әним әтим өйдә татарча сөйләгәндә, рәнгән татар телендә сөйләшергә, әтим гармонда уйнайды. Кунаклар килә иде, йырлыйлар иде, пейлиләр.
Казакстан Республикасының Жиде Полат шәһәрендә 9000-га якын татар гомер кичерә. Тарихи ватаннарыннан бик ерак булсалар да, гореф-гадәт йолаларыбызны күз карасыдай саклыйлар алар. Татар үзәге эшли, аларның уңышлары белән безнең хәбәрчебез дә танышып кайтты. Сүз Таңсылу Насыровага. Каршыбыздагы бина зур әһәмияткә ия. Татарлар тарихын саклаучы музей ул 1998 елда эшли башлый. Музейга нигез салучы Шәүкәт абый Фәйзуллин тамырлары белән Татарстанның Балтач районыннан, үзе Жиде Полатта туып үскән кеше. Халыкта күбесе мен беләм, мине беләләр. Әйтәм, сездә нинди бар материал? Күрсәтегез, барам, карыйм, аны төшереп алам. Музейда бик күп борынга әйберләр күрсәтелгән. Җирле татарларның тарихы, беренче күченеп килгән сәүдәгәрләр, гади халыкның көнкүреш йорт җиһазлары, атаклы кешеләр сурәтләре һәм тагын бик күп экспонатлар. Менә бу мәсәлән Бөек Ватан сугышыннан соң ясалган фотода яңа эшли башлаган агач мәчет эчендә Карый абзый шәкертләре. Халык арасында Карый абзый дип йөртелгән имамның исеме Шакир Жан булган. Менә бу кичкенә генә савыт көмеш су эчә торган күвейт булган. Көмеш кашык, акча яки алканы төпкә куеп чиста су салган да көнгә берничә тапкыр эчкәннәр. Элек бу эчемлек саулыкка бик күп файда китерә дип саналган. Ә менә бу кичкенә сандал күренекле сәгатьче Вәли эшкоралы, сәгатьләр, кыйммәтле бизәнү әйберләре, тире эшләнмәләре ясаган. Әлеге экспонатны аның оныга алып килгән. Ул да сәгатьче. Бүген дә Шәүкәт абый эзләнүдә. Сөйләшеп куйдым. Яхшы җомга көне барам тагы бер кешегә, атаклы монда кеше булган ювелир. Аның изделиесі Германияда Кöln деген городта саклана икән. Мондагы семейдәге немецлар барганнар анда, карыйлар, Семипалатинский ювелир Машкеев. Хайран калганнар. Шундый матур, оказывается, аны совет вакытында тимәгәннәр. Биредә борынгы остабикәләр почмагы да бар. Аның белән безне музейның җитәкчесе Вахитова Надия апа таныштырды. Борынгы өй җиһазлары пыяла артында гына торсалар, агачтан эшләнелгән. Аяк белән эрли торган җеп эрләгеч бүген дә кулланышта. Надия апа үзе алып килгән зур экспонат та бар икән. Бу бишеккә инде 150 ел булган шыгар. Әниемнең әнисе әниемне ушында тирбәләткән, ничә төрле җырлар җырлаган. Ушы бишекне әтисенең әтисе эшләгән, үз кулы белән эшләгән, үзе ул кузнец булган. Менә ниләрен бәресен үзләре матурлап, медныймы, оловянныймыдан эшләгәннәр, җепләре дә шул кие. Ушы бишектә мин үзем дә үстем, энем дә үсте, сеңлем дә үстләр. Әлеге музейда бик күп экспонатлар бар, әмма аларның иң кыйммәтләре арасында әлеге Коръән китабы. Ул 1900 елда Казанда бер туган Кәримовлар типография өендә чыгарыла. Һәм шулай ук биредә кечкенә кесә Коръән китабы да бар. Ул махсус лупа белән эшләнелгән. Музейның икенче өлешендә татар үзәгенең, татарларның тарихи вакыйгалары чагылыш алган. Гаять зур сабан туйлар, кызыклы чаралар һәм биюләр, бихисап концертлар, Габдулла Тукайга һәм Муса Җәлилгә багышланган шигырь бәйгеләре, хәтта Казакстанда беренче тапкыр барлыкка килгән ярыш футбол командасының тарихи фотосурәте дә биредә зур урын алып тора. Татар үзәгенең чаралары арасында аерым горурлык әлбәттә сабан туй. Ин кызыклы, ин матур татар көн чыгыш обласының Сабантуйны бәйрәмне үткәрәбез. Сабантуйга 5-6-8 мең төрле милләт халык катнаша. Татар иҗтимагый үзәге киләчәк буын белән дә бик тыгыз элемтәдә. Татар сәнгать мәктәбенә 3 яшьтән бирле йөреп, төрле чараларда катнашучы Галиуллина Сафия быел шәһәр күләм татар кызы бәйгесендә җиңү яулый. Таныш булыйк. Мин Сафия, укыйм 4нче сыйныфта. Зур хыялым табиб булу, төгәл булу һәр эштә. Быел татар үзәгенә нигез салуга 30 ел була. Баштан ук куелган максат буенча алар бүген дә киләчәк буынга белгәннәрен тапшырып баралар. Конкурслар, фестивальләр аша аларны телгә якынайталар. Без бик уңышлы килдек. Биредә үзәкнең актив эшмәкәрләре җыелып, киләчәккә планлаштырган чыгышларын кабатлап утыра иде. Әлеге үзәккә нигез салуда катнашкан кеше белән күрешеп сөйләшү икеләтә бәхет булды. Беренче мәктәптә генә татар телен бирәләр. Ул ни өчен теге мәктәпләрдән киттеләр. Безгә кыен укытучы табырга. Телен сакларга безнең якшәмбе мәктәбен кырдык. Якшәмбе мәктәбе менә ушы өйдә Рауза Хафизовна барды.
һәр якшәмбе көнне ул балаларга да, зурларга да татар телен бирә башлады. Әлеге иҗтимагый үзәк белән музейның үзенчәлеге алар яшьләр белән конкурс, концертлардан башка тагын фәнни эш белән дә шөгыльләнәләр. Планнары тупланган хәзинәне заманча технологиялар ярдәмендә камилләштерү һәм виртуаль форматта да кызыксынучыларга җиткерү. Уңышлар аларга. Таңсылу Насырова, татарлар, Җидебулат шәһәре, Казакстан. Азербайҗаннан кайнар сәлам. Милләттәшләребез күпләп яшәүче ил. Бирдә татар милли мәдәни мөхтәрият гөрләп эшли. Милли чаралар уздырыла. Баку шәһәрендә туып үскән Гафиуллова Зәйтүнә Зариф кызы бу көннәрдә Казанда. Без аның белән очрашып, милләттәшләребез турында сораштырдык. Тулырак хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева. Ерак араларны якын итеп, чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез мөмкинлек чыккан сайын Казанга ашкына. Аңлашыла да, башкалабыз алар өчен Мәккәгә тиң. Татарның йөрәге, татарның үзәге шушында. Ә кайнап торган Казан аларда һәрчак кочак җәеп каршы ала. Зәйтүнә ханым Гафиуллова Бакуда туып үссә дә, Казанга һәр даим канатланып килә. Дуслык күперен салган ТНВ Планета каналына рәхмәте чиксез. Азербайҗанда 28 мең татар яши. ТНВ Планетаны без килмереп карыйбыз. Бөтенесе теле ТНВ-ны карарга. Һәр кешегә үз туган теле. Давид. Мин бик яратам үз туган телеме. Бирдә узучы милли чараларда бикләп катнаша, җырлый, бии, шигырьләр укый. 22 мартта бездә Нәүрүз байрамы, инде монда да үткәрелтергәннәрдер. Нәүрүз байрамы. Без алар белән бергә тоже үткәрәбез. Ничек әйткән, менә чакырдылар безне Нәүрүзгә, бездән дә иске шәһәр бар. Анда чакырдылар безне җырларга. Кинәнделәр, әле сорадылар, таң киләсезме, таң җырлыйсызмы? Әтә без кирәк булса килербез. Шөкер Аллага, без анда бик яраталар. Санга саныйлар. Әйе, күңел 18дә. Татар халык җырлары безне яшәртә ди ул. Зәйтүнә Гафиуллова 1944 елда Баку шәһәрендә туган. Минем әнием, әтием Ульян өлкәсеннән, Дрожновский районнан. Ачлык вакытта килгәннәр Кацуб инде Баку шәһәренә. Әнием, әтиемнән без 10 бала булган иде. Унысыннан 4 калган иде. Мин ömür буе эшләдем типографияда, переплетчица дип эшләдем, типографияда да, станокларда да эшләдем. Туган телне ничек тә саклыйсы иде. Азербайҗанда яшәүче милләттәшләребез татар теле укытучысына мохтаҗ. Рус телендә укыдык, Азербайҗан телендә дә без анда урок бирәләр иде, укыйдык. Аларның да телен яхшы беләбез инде анда торгач. Үзара укытабыз, кем белә яхшы татар телен укыта. Шулай, конечно, профессионал килсә лучше булыр иде. Еще күбрәк татар теленә нитәр идек, рәнер идек. Шунысы куандыра. Казан урамнарында хәзер татар телендә күбрәк сөйләшәләр ди Зәйтүнә ханым. Монда килгәндә, әлбәттә, мин үземне кыш кебек монда саныйм, яратам, ишетәм үз милләтемнең телен. Театрга барабыз. Мәсәлән, кая барсак та татар телен ишетәм. Горурланам үз милләтем белән. Диктант безнең постпред безгә диктант нитте үзе диктовать итте, без язык татар телендә. Мин сертификат алдым. 2 место. Да, татар телендә. Улы Казанда, кызы Мәскәүдә үз гаиләләре белән яшиләр. Зәйтүнә ханым Бакуга ашыга. Андагы мөхтәрият эшчәнлегенә үз өлешен кертәсе килә. Зәйтүнә апа, менә безне бөтен дөнья татарлары карый, ТНВ Планета каналы, алар сезне күрәләр. Менә аларга бүген нинди хисләрегезне, нинди теләкләрегезне, нинди фикерләрегезне җиткерәсегез килә? Мин бөтен милләтемә, кем карый ТНВ-ны, телим аларга, әтергә, балаларны рәтсеннәр үз телләребезгә. Үз телебез кимнән дә ким түгел. Бөтен милләт, бөтен кая татарлар тора, горурлансыннар, без татар дип. Горурлансыннар. Бөтен инде безнең милли ашларыбыз бар. Аларның рәнсеннәр. Безнең милләт бетмәсен. Һәр ердән, һәр тарафтан бетмәсен. Кинәнер идем, мин хәзер ничек әйткәндә, кинәнә, что минем милләтем яши,
Мен мында килеп киттем, мен күрдем бу детский садны, что татар телендә сөйләшәләр, детский спектакль куялар. Шунда яраттым. Хәзер үлсәм дә миңа ни жалко. Үлсәм дә ни жалко. Беләм, что минем татарларым яшәячәк. Ләйсен Хаҗиева, Татарлар, Казан. Туймас ахры мәңге туймас. Күзләрем сине күрер. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без һәр вакытта сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күз уңында тотып эшләргә тырышабыз. Авырлыкларга бирешмичә, күркәм гамәлләр кылып яшәргә язсын. Сау булыгыз.